أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu subhanahu wa ta'alaga har va shahamat sanalarimiz, maqtovlarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yuraklaribizdan chiqqan salovat shariflarimiz, salamlarimiz erisha ko'rsin. Muhtaram qardoshlar, Alloh taolo shu oylarimizni, shu kunlarimizni muborak qilsin bizga. Qilgan ibratlarimizni qabul qilib, gunohlarimizni afv eylesin. İki dünya baxtlari, darajalari, boyliqlari Alloh taolo bera ko'rsin. Muhtaram qardoshlar, endi bugun сөйләшеп ketasiz sözümüz bo'lar Alloh birsa. Baraat kechi turunda Alloh birsa. Ne için deganda, bizning endi baraat kechi менә shunda yaqinlashdi, shulay bit. Shinba kunni Alloh birsa indaning kechi bo'la. Ham shunga ko'ra bu kishini ishqindirmaycha, yo'qoltmaycha, shulay bit аның бәрәкәтен алып калырга, аның савабын алып калырга тырышырга кирәк. Кызганча каршы әйткәнебезчә шулай бит кеше инсан онытучан. Онытучан гел искә төшереп торырга кирәк кешегә. Һәм дә инде гел әйтеп торырга кирәк. Хәтта көне килеп җиткәннән соң да, сәгате килеп җиткәннән соң да әле исенә төшерсәң зыянлы булмас. Менә шуңа күрә инде мөхтәрәм кардәшләр, тагын бер кат искә төшереп китәбез шушы бәраәт ишләре турында. Ниһаят Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен, шушындый матур кишләрне гыйбадат белән үткәреп, әлбәттә инде әзрәк тырышлык күрсәтергә. Чөнки күп озак яшәдек шулай бит. Белмичә мондый кишләрнең, мондый айларның, көннәрнең бәрәкәте турында. Әлбәттә инде күп кенә кишләребезне юкка үткәргән чакларыбыз булды, шулай бит. Әле берсендә хәтерлим, мәктәптә укыган чакта 90-нчы еллар булгандыр инде ул. Башлары инде. Видеомагнитофон алдык, видеомагнитофон. Цветной телевизор вакытта алдык кына әле, видеомагнитофон. Һәм дә инде төнлә сәгать 1дәме анда, 2дәме инде хәтерләмим хәзер кино күрсәттеләр, криминальное чтиво. Криминальное чтиво. Караганыгыз бардыр, шулай ишеткәнегез бардыр. Ну, карыйсы килә инде, шуннан соң иртәрәк ятып җакладым, специально шул вакытка тордым. Бу киноны яздырдым. Видеокассетага рекламаларын калдырып яздырдым инде, паузаларга басып торып. Чөнки мәктәптәге егетләр дә карыйслары килә, ләкин якыйслары да килә күрәсең инде. Миңа шундый җаваплылык йөкләделәр. Карап яздырырга, мин яшьтән кино карап үземә зыян ала торган кеше шундый. Һәм инде бу кассетаны аннан соң инде аларга, башкаларга шулай итеп биреп, шулай бит инде алар да карадылар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, күбе безнең яшьлекләре шулай үткән вакытлар. Төнлә кино карар өчен торган, яки төнлә нәрсәдер урлар өчен барган, шулай бит. Авылда үскән кешеләр булса, мине бик яхшы аңлыйлар инде, шулай бит инде. Төнлә кызлар узатыр өчен йөрдек. Шуңа күрә дә ниһаят менә хәзер инде әзрәк кенә сакаллар агаргач, чәчләр чалара башлагач, шушындый бәрәкәтле матур кишләрне дөрес итеп үткәрергә Аллаһ Тәгалә безгә инде насыйп итә күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп менә бәраәт киче турында бүген зәрәк гыйлемнәребезне яңартып та китәрбез. Имам Ас-Субхи рахимахуллаһ әйтә. Ул инде шушы тәфсир язучы кеше, галим, ул булай ди. Бәраәт ди, ул гынахларны, 1 еллык гынахларны бетерә торган кич ди. Белгәнегезчә шулай бит, адам баласының гынахлары гел җыелып тора. Бик күп хадисләр бар гынахларны бетерү чаралары турында. Мәсәлән, тәһарәт алганда кешенең гынахы бетә. Мәчеткә барганда кешенең гынахы бетә. Намаз укыганда кешенең гынахы бетә. Аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шундый матур итеп тасвирлый, кешенең гынахлары ди, кешенең өстенә куела ди. Башына, иң башларына. Һәм намаз укыганда иеләсең бит, ул кыела ди. Шундый матур итеп тасвирлый. Әлбәттә инде ул образлы шулай бит. Аны турыдан-туры без аңламыйбыз. Ләкин бик матур тасвирлану. Һәм шулай итеп менә җомга белән җомга араларында, Рамазан белән Рамазан араларында гынахларыбыз кечерелә торган вакыт. Һәм инде менә шушы төндә дә шулай бит гынахларыбызның кечерелә торган вакыты 1 еллык гынахлар. 1 еллык гынахларыбызның кечерелә торган вакыты. Кадер кичендә гомер буе кылган гынахларыбыз кечерелә. Кадер кичендә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, инде тырышырга кирәк әлбәттә бу кичләрне тотарга.
Иң кызыгы нәрсәдә? Менә бар хаҗ шулай бит. Хаҗ кылган вакытта кешенең бөтен гөнаһлары бетә. Бетә нинди гөнаһлар? Кичкенә гөнаһлар әлбәттә. Зур гөнаһларны тәүбә итәргә кирәк. Менә хаҗ кылырга акчасы булмаган кеше гөнаһларын ничек бетерсен соң? Ул теленә җакламый шулай бит. Теленә җакламый. Чөнки бай кеше теленә җаклый, аның эшкә барырга кирәк, акча эшләргә кирәк. Ул хаҗ кыла торган кеше түгел икән, димәк теленә җакламый. Бай булмагач шулай бит нишләсен? Шушы хаҗда бетерә торган гөнаһларын, димәк ул башка усул эзләсен бетерер өчен. Кадр кичләрен эзләп, мәсәлән, тотып, я булмаса анда шушындый бәрәт кичләрен тотып, бөтен кешегә дә бер тигез насыйп булмый гыйбадәт кылырга. Кайберәүләр авыз суларын кырытып, хаҗга бара алмыйбыз, бик кыйбат, нәфрәт белән сөйлиләр алар аны, ачу белән. Үкенеч белән түгел, ачу белән. Имештирем, сез аның бәясен күтәрәсез дип инде шундый тиртеп әйтергә теләп. Әлбәттә аның бәясе бездән тора торган әйбер түгел шулай бит. Дөнья кыйбатланган саен әлбәттә сәфәрләрнең бәяләре дә кыйбатлана. Әмма инде сиңа хаҗ кылырга насыйп булмаган икән, ләкин бит гөнаһларны бетерә торган башка усуллар бар. Димәк шуларга күбрәк игътибар ит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям бит юкка гына әйтми, фәкыйрләр килеп зарлангачтан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә менә байлар бөтен савапны алып бетерде инде ди. Алар намазда укый, садака да бирә ди. Аларга савап икеләтә бара ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әлбәттә алар көнләшеп әйтми байлардан, савап эшли алмаганлыкларына үкенәләр. Чөнки садака бирергә акчалары юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шуннан соң әйтә шулай бит. Субханаллаһ садака ди, әлхәмдүлилләһ садака ди, Аллаһу акбар садака, шулай бит, ла илаһа илляллаһ садака, елмаю да садака ди, һәм башкасы. Менә бу әйберләрне димәк күбрәк эшләгез ди, акчаларыгыз садака бирергә акчагыз булмаса, күбрәк эшләгез ди. Шулай итеп савап эшләргә, изгелек кылырга, Аллаһның ризалыгын алырга, гөнаһлар бетерерләргә мөмкинчелекләр күп, мөхтәрәм кардәшләр. Кемгәдер кайсы монсы насыйп була шулай бит, кемгәдер монсы насыйп була. Аллаһ Тәгалә бер кемгә дә җәннәт ишекләрен япмаган. Һәрбер кешегә үзенә карап, тырышлыгына, мөмкинчелегенә карап, үзенең ишеген ачып куйган. Менә шуңа күрә дә баларга без әлбәттә игътибар итәргә тиешбез шундый хикмәтләргә. Һәм шулай ук инде менә Имам Субки дәвам итеп әйтә, җомга кичәдә бер атналык кылган гөнаһларны бетерә ди. Кадер кичәендә әйткәнебезчә, гомер буе кылган гөнаһларны бетерә. Менә җомга кичәендә дә шулай ук матур итеп гыйбадәтләр кылып, дугалар кылсак, бер атна кылган гөнаһларыбыз безнең бетеп бара. Бер атнадан атнага шулай бит. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгаләнең мөмкинчелекләре бик киң. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шушы Шәгъбан аеның уртасында, ягъни бәрәәт кичендә үзенең кулларына мөрәҗәгать итеп әйтә икән, һәм аларның гөнаһларын кичерә икән. Гөнаһларын кичерә. Аларга әйтә шулай бит, тәүбә итүче яки гөнаһларын гафу сораучы кеше юкмы икән дип Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Әгәр дә бар икән андый кеше, һәм дә ки Аллаһ Тәгалә кичерә. Ләкин әлбәттә инде кичерми кемнәрне? Кем ширк кылган? Ширк кылган кешеләрне кичерми. Сез әйтерсез, ширк кылган кеше ничек Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итсен инде? Мәсәлән, әйтеп куя икән, үкенә икән ниндер гөнаһына, үзенең эшләгән начарлыгына үкенә икән, аның тәүбәсе кабул булмый. Аңлыйсызмы? Чөнки бит кылган начарлыкка үкенергә мөмкин мәҗүси дә, мөшрик тә, Аллаһка ышанмаган кеше дә. Алар да үкенәләр кылган гөнаһларына, ләкин бу тәүбә түгел бу. Бу тәүбә була алмый. Тәүбә шулай бит булсын өчен ул Аллаһ Тәгалә каршында бу гөнаһның гөнаһ икәнен аңлап, Аллаһ каршында гөнаһ икәнен аңлап үкенергә кирәк. Шуңа күрә андый кешеләрдән, Аллаһсызлардан, мөшрикләрдән шулай бит ул тәүбә кабул булмый. Әлбәттә, мөселманнардан кабул була беренче чиратта. Шулай ук кабул булмый ди кемнәрдән? Кем инде үзенең кардәше белән бәхәсләшеп, кычкырышып, аңа ачу саклаган кешедән кабул булмас ди. Ягъни ниндидер низах килеп чыккан ике кардәш арасында, ике мөселман арасында. Һәм алар бер-берсенә ачу саклыйлар, яки берсе икенчесенә ачу саклый. Әгәр шундай ачу бар икән, әле хикъду дибез имзаны, шулай бит. Ачу саклый. Ачу гына түгел, тегене начарлык эшләргә тели ул аңа. Үпкә генә түгел ул. Аңа аннан үч алу өчен мөмкинчелек эзли. Хәтта хыяллана шулай бит. Менә хәҗ юлда торса, мин аны утыртмас идем ди. Шулай бит. Шундай теге хыяллары килә шулай бит. Теге ничектер үч алырга кирәк аңа ничек тә булса. Әгәр шушы кардәшенең хәле начарайып китсә, куана. Вот Аллаһка шөкер башына төште аның да дип инде. Менә шундай ачу хисе бар икән, әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә бу кешене дә шулай ук гафу итми ди. Шуңа күрә дә әлбәттә инде әлхәмдүлилләһ без Аллаһка ышанучылар, әмма инде күңелдә булган шушы ачу хисләреннән, үч хисләреннән булса әгәр дә шулай бит, шулай ук бушанырга кирәк, Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кечерсен өчен.
Шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы кичне ди Аллаһы Тәгалә Бәну Калб дигән кабиләнең сарыкларының күпме җен бөртекләре булса, шуның кадәр кешеләрне гафу итә, шуның кадәр кешеләрне Аллаһ Тәгалә кичерә ди. Әлбәттә, безнең өчен инде теге сәйер шулай бит. Безнең монда сарык күрмәгән кешеләр дә бардыр әле. Сарык күрмәгән кеше бармы монда? Хәзер инде безнең өчен әлбәттә элекеге кешеләр өчен ул урынлы чагыштыру. Чөнки сарык җен күргән кеше шулай бит нәрсә икәнен белә. Тарыкның җоннары бик күп. Шуңа күрә инде аның күз алдына әллә күпме миллионнар килеп баса. Чөнки менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытларында миллион дигән сүзләр булмаган. Шуңа күрә дә хәдисләрдә миллион дигән сүзләр юк. Бар 1000 яки меңнәр күплек санда. Миллион юк. Безгә әйтсәләр миллион дисәләр, димәк ул күп инде ул шулай бит. Дөрес булса, ул миллион дигән сүз бер фантазиядән килеп чыккан инде. Ул гел сөйли торган булган күп күпертеп. Ой, менә шундый әйберләр күрдем, шундый әйберләр бик күп дип инде. Аның фамилиясе булган миллион. Һәм шуннан килеп чыккан дип сөйлиләр инде шушы миллион дигән әйберне, ягъни күп булса инде бер нәрсә миллион дип әйтә торган булганнар. Заносит урысча әйткәндә шулай бит теге белем күп, Рафаэль абыйның шулай бит тоже. Сөйли башласа тотатып булмый. Мин дә аңлашаган шулай иттереп. Хулиган дигән сүз дә шундый мөхтәрәм кардәшләр. Хулиган дигән сүз ул бер Англиядагы бер хулиганның фамилиясе булган, хулиган. Шуңа күрә гел начарлык эшләп йөргән ул. Аны гел төрмәгә утыртканнар, чыгарганнар, ул тагын утырган. Шуңа күрә начарлык кылган кешене шуның фамилиясе белән хулиган дигәннәр. Хулиган дигән сүз шуннан килеп чыккан. Менә шулай итеп кай вакытта берәр кешенең исеме шулай бит килеп тагыла. Монда да шулай ук менә бу Бәну Калб дигән кабиләнең сарыклары бик күп булган. Аны бөтен кеше белгән гарәпләр арасында. Һәм шуңа күрә гел күп әйберләр белән чагыштырганда аларның сарыклары белән чагыштыра торган булганнар. Шуңа күрә менә ул чагыштырудан гаҗәпләнмәгез. Безгә инде ул әлбәттә бернәрсә бирми шулай. Бәлки 2 сарыгы булгандыр шулай. Әмма инде аның күп сарыгы булган. Шуңа күрә бу мәгълүмат та безнең өчен инде кирәк әйбер. Монда әлбәттә ул сарыкның җындарын санап бирергә кирәкми. Хәзер калькуляторга басып. Монда инде сүз бара бик күп дигән сүз. Бик күп. Ягъни чиксез күп. Аллаһ Тәгалә үзе белүче инде әлбәттә. Иншаллаһ шулар арасында Аллаһ Тәгалә безгә инде булырга насыйплар әйләсен. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, шушы төндә Аллаһ Тәгалә әйткәнебезчә гынахын гафу итүне сораган кешеләрнең Аллаһ Тәгалә гынахларын гафу итә. Әгәр дә берәр кеше сорый икән шифа, Аллаһ Тәгалә аңа шифасын бирә. Әгәр дә инде берәр кеше сорый икән ниндидер нигъмәт. Нигъмәт, ягъни дөнья нигъмәте. Чөнки нигъмәт белән яшәү күңелле. Ихтияҗ белән, мохтаҗлык белән яшәгәнче, нигъмәт белән яшәү күңелле. Менә элекеге кешеләр Аллаһ Тәгалә нигъмәтен сораганнар. Хәзерге кешеләр хәйрчелек сорыйлар. Хәзерге кеше шундый ахмак. Ул әйтеп бетергесез. Хәзерге заман кешесе хәйрчелек сорый. Истәл табын тулы нигъмәткә карый да зарланып утыра. Мансы юк, тегесе юк, ярар әле ул. Элек күңелле, элек рәхәт иде. 2 конфет бирәләр ятнага ди. Ой, рәхәтләнеп сөйли инде улан. Теге мондай шикәрне сындырып биргәннәр инде аңа, шуны суырып йөргән көне буе. Ой, рәхәт булган инде аңа, дурак. Дивана, чын дивана. Шушы нигъмәткә карап шикер кыласы урынга, Аллаһның рәхмәте, шушындай нигъмәтләр насыйп булды, Аллаһ Тәгалә аермасын дип әйтәсе урынга. Аннан соң утыралар, урам тулы машина, әзрәк киметергә кирәк. Әнә дөрес эшлиләр, машинаның бәясен арттыралар. Дивана шулай бит. Син үзеңнең 40 километр районга җәяү җөргәнеңне оныткансың инде, дивана. Bundan тиздән булчырак җырып. Оныткансың син аны, дивана. Мин онытмадым. 40 километр түгел, 3 километр тиздән булчырак җырып, автобуска төшәдерик. Юл юк, машина юк. Трактор колеясы гына бар. Бүтән машина, чөнки трактор ясый да шуның белән шул дивана. Хәзер бит инде алдың утырдың, чыгып киттең шулай. Ахмаклык. Элек кеше нигъмәт сораган, хәзер хәйрчелек сорап утыра. Сорасагыз бирә Аллаһ Тәгалә. Сорасагыз бирә. Африкадагы хәйрчеләрдән көнләшәләр. Менә аларның акчалары юк, нигъмәтләре юк, әйберләре юк, шуңа күрә алар Коръән укыйлар, алар рәхәт яшиләр ди. Барыгыз.
Барыгыз, яшәгез. Барыгыз шунда. Кем сезне тыя? Шулай бит анда. Анда документ та кирәкми. Барасың да яшисең. Ким ахмаклык шулай бит инде. Әзрәк кенә мөхтәрәм карашы акыллы булырга кирәк. Шуңа күрә дә менә бу хәдисләр безне әзрәк кенә күзебезне ачып җибәрә. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сырагыз ди, сырагыз гафуны ди, сырагыз ди, нигъмәт сырагыз ди", Аллаһ Тәгалә әйтә. Утырмагыз ди, шулай бит инде хәйрчелек әйбәт ул ди. Һәм сырагыз ди, авырулардан шифа ди. Авыру әйбәт әйбер түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Атукай берәүләр авырып киткәнгә дә куаналар аннан соң, шулай бит инде. Ат авырып киткәч, авыру әйбәт әйбер түгел. Әле мен гынахлар ансыз сүз дә юк. Килгәч инде авыру, Аллаһ Тәгалә биргән сынауга сабыр итәбез, әмма шифа сорыйбыз шулай бит. Шифа сорыйбыз, шифа сорамыйча булмый. Менә әле Башкортстанда инде ул хәзрәт бергә укыган, бер группада укыган хәзрәткә инсульт булган. Яше миннән әзрәк кенә аларак инде 1-2 яшькә. Хәзер менә шифаханәдә дуга кылуны сорыйлар шулай бит. Шулай Аллаһ Тәгалә шифаларын бирсен аңа иншаллах. Рөстәм хәзрәт иншаллах Аллаһ Тәгалә хәйрі шифаларын биреп, аякларына басып терелеп чыгарга насыйп итсен. Шуңа күрә дә ул мөхтәрәм кардәшләр кирәкле бер шулай бит шифалар. Әзрәк кенә акыллы булырга кирәк һәм дә инде Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен сорап, шөкр кылып, менә шулай матур гына яши белергә кирәк. Шуның өчен дә менә шулай ук бу безнең өчен бер хикмәт булып тора, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шулай итеп шушы бәрәт кичәләрен матур итеп дугаларда, намазларда, гыйбадәттә, тәүбәләр белән үткәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Хәтта төнлә садака бирүдә хәзер җиңеләйде шулай бит. Телефонга гына җибәрәсең, дөрес. Телефонга гына җибәрәсең. Хәзер төнлә чыгып, бәлек менә Зәйнул Габидин рахимахуллаһ төнлә нишләгән? Капчыкка тиеп, малларны, акчаларны, анда ризыкларны, киемнәрне тиеп, шулай кешеләргә ишек төпләренә куеп йөргән төнлә. Күпме хезмәт шулай бит инде. Беркем белмәгән кем куйганын. Фәкыйрьләр ишекләрен ачалар. Аларның ишек төбендә байлык тора. Беркем белмәгән. Үлгәннән соң гына белгәннәр. Каян белгәннәр? Монда муйнында капчык күтәреп йөрүдән из калган, җип изе калган. Шуны юган вакытта, мәйтен юганда, бу инде из ул бит теге грузчик булып эшләмидер, әйбер күтәреп йөрмидер дип, шуннан соң гына инде аңлап алганнар төнлә ул садака биреп йөргән. Хәзер шулай бит рәхәтләнәсең. Телефон аласың да шылтыр. Су рәхәтләнеп төне буе садака таратып утырасың шулай бит. Шуңа күрә монда бер инде авырлык юк, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән шулай бит җиңеләйде генә. Шуңа күрә бер төн эчендә хәзер бик күп изгелек кылып була. Бер төн эчендә. Хәтта әгәр син бер кешене кайдыр алып барасы булса, ул да хәзер авырай бер түгел. Мәсәлән, синең бар кардәшең яши кварталда, син монда сен утырасың. Аны алып барырга кирәк больницага. Синең вакытың юк, нишлисең? Такси чакыртасың телефоннан, үзең түлисең шулай. Такси аңа килә, ул чыгып утыра, бара, син моннан түләп куйдың. Ат җигәсе юк шулай бит. Эшеңне ташлап анда чабасы юк. Әлхәмдүлилләh, изгелек кылырга мөмкинчелек күбәйде. Шуңа күрә инде менә бу мөмкинчелекләрне файдаланып калырга мөмкин. Мөхтәрәм кардәшләр, савапларыбызны арттырырга мөмкин. Иншаллах, рус телендә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о ночи Бараат. Бараат переводится как непричастность. То есть непричастность. Бари, как говорил Ибрахим алейхиссалям, инни бариу мимма тушрикун, я не причастен к тому, что вы совершаете ширк. Бараат – это непричастность к чему? Разные мнения есть. Естественно, непричастность к греху, непричастность к многобожию и так далее. То есть ты остаешься в стороне, когда кто-то грешит там и так далее. То есть ты к этому не относишься, не участвуешь в этом. Естественно, самая большая победа шайтана – это привлечь человека куда-либо, чтобы он испачкался. Говорят же, например, когда ты в кого-то бросаешься грязью, эта грязь, говорит, может не долететь. Но рука твоя испачкается, это точно. Поэтому испачкаться в чем-то, оказавшись, то есть, да, это тоже уловка из шайтана. Уловка шайтана. Если ты, например, вмешался куда-то в спор или еще куда-то там в драку, конечно же, ты уже соучастником оказываешься. Соответственно, мы не должны участвовать вот в такого рода грехах, дорогие друзья. И эта ночь как бы вот обозначает именно, вот символизирует, так скажем, это. Это ночь в середине Шахбана. Иншаллах, в этом году это будет уже вот на этой неделе, в субботу, иншаллах.
Можете еще раз перепроверить по календарю. Главное не пропустить. Вот в эти дни, в середине месяца, надо держать уразу. Это и так сунна держать в середине месяца. Но так как в середине месяца Шахбан, савабы еще больше будут. Соответственно, на ночи мы и так должны стараться оживлять намазами, тахаджуд намазами, поклонениями и дуа. А здесь, благодаря ночи середины Шахбана, бараат, у нас еще эти вознаграждения еще больше становятся. И дуа принимаются, соответственно, еще больше. В хадисах пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: поистине милость Аллаха спускается к его рабам в середине месяца Шахбан. То есть ночь бараат вы в хадисах не услышите. Это потом уже как бы назвали. Но ночь это называется, то есть ночь середины Шахбан. И прощаются грехи верующих. Дается отсрочка наказания неверным и оставляют непрощенными ненавистников со своей ненавистью, пока они не оставят ее. То есть Аллах Тааля дает отсрочку грешникам, чтобы они покаялись. Ну и, конечно, имеется в виду, оставляют ненавистников со своей злобой, то есть их не прощают, пока они с этой злобой сами не распрощаются, то есть не простят пока. Поэтому в хадисах говорится, того, кто не простит Аллах в эту ночь, оказывается человек, который держит зло на своего брата. То есть хочет ему отомстить, сделать что-то плохое. Потому что обида – это вот одно, но держать зло – это другое. Например, кто-то тебе что-то плохо сделал, ты обиделся. Но зла этому человеку не желаешь. Ты почувствовал себя уязвимым, ущемленным и так далее. Но бывает еще, ты хочешь отомстить. И ищешь повод. Сил у тебя не хватает. Но если бы хватило, ты бы отомстил. Обязательно. Ты бы, например, даже там мечтаешь, например, да, разбогатеть, взять этого человека на работу, а потом уволить. Понимаешь, у тебя даже такие планы. Уже мечтаешь. И мечтаешь разбогатеть не для того, чтобы сделать что-то хорошо, или семье, чтобы было хорошо, чтобы сам не нуждался, да? А уже вот так вот отомстить, так скажем. Как граф Монте-Кристо, да? Он же разбогател, что он сделал в первую очередь? Он отомстил своим врагам, посвятил этому жизнь. Можете смотреть на это с разной точки зрения. Поэтому держишь зло, то есть хочешь отомстить. Вот это ненависть. И таких людей Аллах Тааля в эту ночь не прощает. Поистине милость Аллаха снисходит в середине ночи месяца Шахбан, и прощаются грехи всем его творениям, кроме многобожника и враждебного приверженца нововведений. То есть разные категории людей есть. Значит, многобожнику не прощается вот человеку, который нововведениями занимается. В других хадисах говорится, что не прощается тому, кто родителей своих обижает. То есть тоже такая категория людей. В других хадисах говорится тому, кто прелюбодейничает постоянно, или же постоянно выпивает алкогольные напитки. То есть постоянно имеется в виду. Не чуть-чуть там выпил, потом покаялся, да, а постоянно, уже стабильно. Вот такая категория людей, таким категориям людей, говорит, не прощается, пока они не оставят эти свои грехи. Почему? Потому что эти грехи сами по себе, они пагубны не только для человека самого, они еще подтачивают устои общества, то есть портят общество. В обществе эти грехи, они возбуждают ненависть друг к другу. То же самое алкоголь, например, там, да, или там то же самое опьянение, там, прелюбодейничество там, и так далее. Это, то есть, портит отношения. Например, мы говорим воровство. Вот воровство плохо? Плохо. Кто-то теряет имущество. Сразу представляем бабушку, пенсионерку, которая там живет от пенсии до пенсии, деньги украли, она ушла в кредиты там или в долги и так далее. Но помимо этого в обществе появляется болезнь. Какая? Недоверие. То есть появляется недоверие, общество портится. Уже люди постоянно ходят, кошельки там держат при себе там, и так далее. Когда вот в некоторые африканские страны едешь, там дают рекомендации в отелях. Ходите только с тем количеством денег, чтобы добраться обратно. На такси там, например. Все деньги с собой не берите, там говорят. Почему? Потому что грабеж, воровство везде. В некоторых странах, я не скажу там везде. Есть страны, где, например,
вообще не переживают, да, как, например, вот часто говорят про Арабские Эмираты. Даже делали эксперимент. Роняли кошелек в Арабских Эмиратах в торговом центре. Постоянно подбирают и возвращают. Роняли в Англии, забирают кошелек и убегают. Ну, сразу их ловят, конечно же, потом. Это, как был эксперимент, челлендж туда-сюда там. И они опозорились потом после этого. И также делали эксперимент, барсетку оставили на машине, там с деньгами, естественно, там документы, да, поставили на машине, ушли в торговый центр, камера снимает, все, пока человек не вышел, барсетка стоит. То есть, вот это в этом обществе жить легче и проще. Поэтому Аллах Та'аля не прощает тех людей, которые общество портят. Это не просто Аллах хочет отомстить этим людям. Эти люди, они бросают вызов. Они делают жизнь в этом обществе некомфортной. Ну, так скажем, страшной для человека. Поэтому таких людей Аллах Та'аля не прощает. Также в эту ночь Аллах Та'аля дал пророку Мухаммаду ﷺ право заступиться за свою умму. Когда он просил 13-ю ночь, Аллах Та'аля дал ему заступиться только за 1/3 своей уммы. Когда же пророк ﷺ взмолился еще раз 14-ю ночь, Аллах Та'аля разрешил ему заступаться за 2/3 своей уммы. А когда уже пророк ﷺ попросил Аллаха в 15-ю ночь о шафагате, чтобы защитить свою умму, тогда Аллах Та'аля разрешил ему заступаться за всю умму, за всю свою умму, за мусульман. Поэтому помните, дорогие друзья, мы всегда, когда говорим про пророка, ﷺ, это не только человек, который показал нам правильный путь, а потом ушел на отдых. Нет, это человек, который не бросает нас, пока мы не войдем в рай. Он не успокоится, пока последний человек из его уммы не окажется в раю. Он будет делать дуа. В могиле, судный день, постоянно он делает дуа за нас. Поэтому, дорогие друзья, не забывайте, что у нас есть такой защитник, как пророк Мухаммад, который, иншаллах, заступится за верующего мусульманина. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, когда наступает ночь середины Шахбана, переписывают для ангела смерти всех, кто умирает от этого Шахбана до следующего Шахбана. Мы с вами говорили, что на пятничную ночь прощаются грехи за неделю. Ночь Бараат прощаются грехи за год. В ночь предопределения грехи прощаются за всю жизнь. Но помимо этого, дела человека возносятся за год именно в середине Шахбана, то есть ночь Бараат. Отчет, что он делал за год. Но помимо этого еще оказывается, от Шахбана до Шахбана составляется список, кто должен умереть между 2 Шахбанами. Составляется список. То есть, пророк ﷺ говорит, поистине раб Аллаха сажает дерево, женится, строит дом, а его имя записано в число умерших. Уже записано в число умерших его имя. То есть, в этом Шахбане, Шахбан прошел, тебя записали, что ты до следующего Шахбана не доживешь. Как это можно поменять? Пророк ﷺ сказал, дуа меняет предопределение. Поэтому в ночь Шахбана мы можем делать дуа. Например, есть такая хорошая традиция читать Ясин в ночь Бараат. Когда читаешь один раз Ясин, первый Ясин, просишь долгой жизни. Прочитав, делаешь дуа, просишь долгой жизни. Второй раз прочитав, ты просишь Аллаха защиты от нужды. То есть, чтобы не нуждаться в людях, чтобы у тебя было пропитание, нигмат был. И третий раз прочитав Ясин, просишь Аллаха защиты от бед и несчастья. То есть, вот таким образом, до следующего Шахбана ты корректируешь свою судьбу, если можно так выразиться. Кто-то скажет, ну, тагдир уже записан, так далее, так далее. Твой дуа тоже тагдир, он тоже записан. Не переживайте. Это не противоречит тагдиру. Делайте то, что говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Дальше не философствуйте. Раз пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал делать дуа, просить там долгую жизнь или деньги и так далее, нигмат, дальше не философствуйте.
А то кто-то говорит, какой смысл просить деньги, все уже записано, какой смысл просить здоровье, потому что уже записано, что я буду болеть, и когда выздоровлю там и так далее. Ну тогда ничего не делай, потому что уже записано, попадешь ты в рай или в ад. Правильно? Тогда вообще ничего не делай. Если суждено попасть в рай, зачем намаз читать? Если суждено попасть в ад, опять-таки зачем намаз читать? Да? Смысл? Тогда живи так. Поэтому лишнего философствовать не надо в этих вопросах, дорогие друзья. Также, дорогие друзья, ну, так скажем, у нас же есть свое руководство, так скажем, да, попросили тоже донести до людей, которые далеки от политики, что у нас впереди выборы президента, да, Российской Федерации. Президент же один остался уже. Сейчас, когда говоришь выборы президента, уже понятно, что это, да, президент России, да. Тогда было еще непонятно. Может, выборы здесь, в Татарстане, да, могли пройти. Поэтому, как относится к этому ислам? Ну, ислам, как бы, нет запрета на это. Даже так называемые саляфиты, то есть ваххабиты, тоже разрешают. Пожалуйста, их тоже ученые разрешают. Запрета нет. Дело только за вами. То есть ваша гражданская позиция, так скажем. Хотите, не хотите. Запрета нет. Пойти проголосовать можно? Да, можно. То есть пойти, может быть, скажете, пойти можно, а может, нельзя голосовать? Можно голосовать? Да. За кого голосовать? Был бы там кандидат мусульманин? Да. Без слов сказали бы за мусульманина. Потому что все, без слов. А так, за кого голосовать? Ну, голосовать за того, кто более полезен исламу. Кто лучше относится к мусульманам, к исламу, к свободе вероисповедания, так как мы еще ведь так называемые нацменьшинства, так скажем, да, в России, кто хорошо относится к другим народам, да, помимо странообразующего, да, так скажем, да, государствообразующего народа. Поэтому кто вот относится хорошо в этом плане, то есть одинаково, именно в позиции свободы, так скажем, да, ну, за того и можно проголосовать. То есть за того и можно. То есть это уже ваша гражданская позиция. То есть это как бы направление. А дальше уже сами решаете. Можете вообще ни за кого не голосовать. Дело ваше, да, быть против всех там. Или за всех поставить можно. Бюллетень испорчен. Да, бюллетень испортится, такой бюллетень не считается. Поэтому дело ваше. Вот таким образом, дорогие друзья, попросили сделать объявление. Иншаллах, пусть Аллах Тааля даст нам праведных правителей, пусть Аллах Тааля направит тех правителей, которые у нас уже есть, даст им справедливость, любовь к народу, не только к деньгам, к власти, да, а еще любовь к народу, любовь к справедливости, чтобы и народ любил этих людей. Потому что пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил же, да, что какой правитель хороший? Кого любит народ и кто любит народ. Важно, надо любить. То есть именно правитель должен любить народ. И народ, соответственно, тоже должен любить такого правителя. Дай Аллах, иншаллах, таких правителей. Мусульмане очень нуждаются в хороших, праведных правителях, потому что они могут изменить жизнь так, как к лучшему, так скажем, да, и плохой правитель может изменить жизнь в плохую сторону, так скажем, погубить даже народ. Поэтому, иншаллах, пусть Аллах Тааля направит наших правителей, исправит наших правителей нами, а нас исправит ими. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.